Урман хужалыгы республиканың мөһим тармактарының береһе. Былтыр Башкортостан хөкүмәте тарафынан урман хужалыгы предприятиеләренең автопаркын яңартуга 275 миллион сумдан ашу акча бүленде. Был программа 2030 елга тиклем дәвам итәсәк. Әлеге көндә 22 урман хужалыгы предприятиеләренә машиналар тапшырылды. Шул исәптән Баймак район урман хужалыгы автопаркы яңа техника белән тулланды. Агас кыркыу, сыгарыу, ташу өчен махсус машина, трактор, янгын һүндерү өчен тагылмалы һыу цистернаһы, бына ул күптән көтелгән яңа техника. Урмансылар әйтүенсә, әлегә тиклем улар күптән заман һынауҙарын үткән техника менән эшләгән. Совет осорындагы машиналарда сафтан сыга башлаган. Был яңа техника байтак проблемаларҙы хәл итәсәк. Шулай ук өстәлмә эш урындары ла булдырыуга мөмкинселек асасак ди белгестәр. Бик куанычлы хәл, мондай хәл 20-25 yıldan aşı bulğanı yok. İşte ömürlerge, lüskuzlarga yağı texnika bulu. Texnika asınlap da bir de iskire başlagayna уже iski texnikalarda yönetip xotqa koyup dörsün etkende bik ağır ine olay. Buna hadir yağı texnikaga ümitler zor, iş yeterlik. Әлбәттә иске техниканы онытмайсак, оны бергә өйрәнсәк, бергә эшләтәсәк. Әлеге көндә Баймак урман хуҗалыгында 15 типтә транспорт исәпләнә. Уларның барыһы ла эшкә егелгән. КАМАЗ манипулятор машинаһы катмарлы гына техника һанала. Шуның өчен дә уга яңа водитель укытып алалар. Бик катмарлы техника инде бу. Doğrusular şu машинаны доверять etmeye. Şunu birler bitinde. Şansa kaparga değişmeyinde. Allah öğretsen, öğrenemez. Kabirusunda mühim oturay aramay, bir yaxşырак булдырабыз. Allah öğretsen. Республика бит хөкүмәте күрһәткән был ярдәм бик урынлы. Агас әдерләү, уны эшкәртеп һатудан урман хуҗалыгына өстәмә табыш киләсәк. Агасты үзләштерү һөҗүмтәһе артасак. Раушания Рахимова, Хайдар Көмешбаев, Яңалыктар.